Басуларда яңа уңыш культуралары бердәм шытымнар бирде. Хәзер игенчеләргә яшь үсентеләрне һәр төрле чүп үләннәреннән ныклап саклауны тәкъдим итәргә кирәк. Район хуҗалыклары басуларында барлыгы 64 мең гектарга якын мәйдандагы бөртекле һәм кузаклы культураларны химик препаратлар белән эшкәртү бурычы тора. Шуны да истән чыгармаска кирәк. Химик утау кыска вакытта, ягъни санаулы гына көннәрдә башкарыла торган мөһим агротехник чара. Бүгенге көндә Илеш кооперативы, Урожай токымчылык заводы, Урал, Илеш МТС җәмгыятьләре, 22-нче Партсоюз исемдә кооперативы, Үзәк МТСның Илеш филиалы, Гайнетдинов крестьян фермер хуҗалыгында алып барыла. Гомумән, район буенча бу мөһим эш 4800 гектарда үтәлгән дә инде. Уңыш язмышының чүп үләннәренә каршы көрәшнең сыйфатлы башкарылуына да бәйле икәнлеген аңлаган Илеш кооперативы уңганнары әлеге агротехник чараны оештыруга елның-елына ныклы игътибар бирә. Химик эшкәртүне хуҗалык игенчеләре 1600 гектарда планлаштырып, ул 700 гектарда башкарылган. Бу җәһәттән кооператив чәчүлекләрендә 2 агрегат эшли. Җаваплы эш үз хезмәтенең бар нечкәлекләрен белгән тәҗрибәле баш агроном Айрат Исмәгыйлевның ныклы контроль астында зур оешканлык белән бара. 86 гектарда, 82 гектарда басуларны эшкәрттек, арпаның 127 гектарда бодай басуын эшкәрттек, злаковый сорнякларга Пума Супер 100, Пума Супер 7,5 препаратлары, злаковый двудольный сорнякларга террастар препараты кулланабыз. Шуна прилипатель, адъютант дигән прилипатель кушып эшләйбез инде. Һава торышының җилсе, кояшсыз, эссе булмаган вакытта сибергә тырышабыз, иртәлек кич. Эшчеләр тырышып эшләйләр. Техника җитәрлек. Көненә 2 тапкыр бушка ашатыла. Безнең иҗади төркем килгәндә арпа басуларында эшнең кызган мәле иде. Тәҗрибәле механизаторлар Фирус Сәрвәров МТЗ-82, Алмаз Назаров Беларусь 826 тракторларына сиптерү агрегатларын тагып басуларны иңли. Алар көненә 150-200 гектар мәйданда эш башкара. Химик утауларда өзеклекләр булмасын өчен җитез водительләр МТЗ-82 техникасында Шамил Локманов белән ГАЗ-53 автомашинасында Илгизәр Галиуллин су ташып, ә инде өлгер егетләр Имзар Нуриәхмәтов белән Илсур Мәрдәнов эшне тоткарлыксыз заправкалап тора. Димәк, үткәрелгән агротехник чараның нәтиҗәсе була. Чүп үләннәре вакытында бетерелә дигән сүз. Гомумән, Илеш хуҗалыгы игенчеләре һәр сәгатьне нәтиҗәле файдаланып, чүп үләннәренең ныклап баш калкытуына юл куймаска кирәклеген аңлап эш итә. Айгөл Мулаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.